balkıp yana Cingit kıvık zangar gülleri Önye kıvık çiğin Appak dışı Baldan tatlı etken gülleri Ara kamaşı Yolda balık yiyelim Arsızda gidelim Kara kaşlı senden buradan yüreğim Osraşkan eyni çıksa Hem şu yılı aykisinde Kavurgan eyni usa Usa, yılı usa Osraşkan eyni çıksa Usa, yılı usa Osraşkan eyni çıksa Hayırlı gezleriniz başlasılar. Boşkurt Yaşları Estrada Belgehi
Amanat 96 festivali hezde kaynar selamlay. Başta Amanat dostların diye ismi altında başlanan bu bayram hazır festivalga aylandı. Şunu kıvançlı, bu bayramgala türlü türkümler kuşula hem ular yigip sıgalar. Bu festivalдің birgine maksatı var. Başkurt estrada kөгінде яңы yıldızlardı asу. Hazır yengüsülерді сәхнәгә сакырыр алдынан мин һезне бүгенге байрамды оештыручылар белән таныштырып китәргә теләйм. Фестивальне оештыручылар Башкортстан Республика Мәдәният министрлыгы, Башкортстан Республикасының яшьләр эшләре буенча дәүләт комитеты, Айбар Ижади Башкорт яшьләре ассоциациясе, Аманат студиясы. Оештыруда ярдәм итүчеләр. Бөтә дөнья башкортлар курултайының башкарма комитеты, Яшьлек Республика яшьләре газеты, районы. Лина Ганиева Өфе балаһы. Әлширә Юлдашбаева Янсура районы. Төркемдәр Акбыек Гафури районы. Яшьлек Кайгы районы. Бабай Иглин районы. Өлкәр Учалы. Башкортстан Баймак каласы. Тамян Әбиялил районы. Зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар. Беренчедән иң зур рәхмәтем мине менә шундай зур байрамга сакырган, ошо байрамды оештырган иптәшләргә зур рәхмәтем, яшьләргә зур рәхмәтем. Минең теләгем менә шундай байрамдар ешрак булып торсын иде, һәм безнең талантларыбыз менә шу талантлар күбрәк булсындар иде, үсә торсындар иде, халыкка таныла, тарала торсындар иде. Ак юл һезгә яшьләр. Әйткән күзләрегез фәрештәнең амин дигән сагына туры килһен. Тамашачыларыгыз һезне яраткан тамашачыларыгыз менә ошо залдагы күбек шагырын тулы булсын һәр вакытта. Рәхмәт. Галихан. Хәзер сәхнәгә еңүчеләрне игълан итү өчен жюри агзасы Республика халык иҗади үзәгенең белгесе Рамил Гәрәев сыга. Рәхим итегез. Участие в республиканском фестивале башкирской молодежной эстрады «Аманат-96» дипломом награждается группа «Яшлек». За участие в республиканском фестивале башкирской молодежной эстрады «Аманат-96» дипломом награждается группа «Тамян». За участие в республиканском фестивале башкирской молодежной эстрады «Аманат-96» дипломом награждается Альфира Юлдашбаева. За участие в республиканском фестивале башкирской молодежной эстрады «Аманат-96» дипломом награждается Урал Рашитов. За высокий профессионализм на республиканском фестивале башкирской молодежной эстрады «Аманат-96» дипломом награждается Фирзина Абдулина. За оригинальность аранжировки музыкальных произведений на республиканском фестивале башкирской молодежной эстрады «Аманат-96» дипломом награждается
группа «Бабаев». Я поздравляю всех дипломантов с успешным выступлением на нашем фестивале. Сәхнәгә шулай ук жюри ағзаһы, республика халық ижады үдәгенең белгесе Рафиз Хөснидинов сыгасак һәм ул безгә 3нче урынды алган бәхетлене игълан итсәк. Рәхмәт егет. Hürmetli тамашачылар, hürmetli катнашучылар. Рөхсәт итегез оқу бетергә. Награждается дипломом 3-й степени и званием лауреата группа «Өлкәр» и призом нашим, пожалуйста. Бу группа турында әйтеп кенә китәсе килә. Шуннан да бүгенге шушы матур конкурста безнең якты йолдыз булып үзенә генә хас, үзенә генә мөлаем булган Өлкәр төркеме килеп чыкты. Аларга без мөхәббәт теләбез, аларга киләчәктә зур уңышлар, шулай ук булачак конкурсларда яңадан яңа үрләргә. Рәхмәт сезгә. Шулай ук 3нче урынды игълан итү өчен сәхнәгә жюри ағзаһы Башкортстандың атказанган артисты Вахид Хызыров сыга. Рәхмәт егет. Кадерле тугандар, бүген миңа бик тулкынландыргыс вазифа тапшырдылар. Диплом һәм 3нче дәрәҗәле лауреат исемен Гөлшат Гасинага бирелде. Һәм шуны әйтеп китәргә кирәк, бүген Гөлшаттың туган көне. Әйдәгез бөтәбез дә унга бәхет, шатлык теләйек. Икенче урынды игълан итү өчен сәхнәгә жюри ағзаһы Аманат студиясының директоры, оештыручыларның бере Илдар Гафаров сыга. Икенче дәрәҗәләге лауреаттарга Акбөек төркеменә ошо диплом бүләк ителә. Акбөек төркеме. Һәм гитара бүләк ителә аларга. Башкаручылар арасыннан икенче урынды яулаган кешене игълан итү өчен сәхнәгә янә Вахид Хызыров сыга. Миңа охшап калды кызларга тәбрикләү. Лина, һине жюри ағзалары һәм тамашачыларның да теләктәре уртак булгандыр. Икенче дәрәҗәле лауреат исеме бирү белән асын күңелдән котларга рөхсәт ит. Иҗат тормышың узын һәм якты булган. Лина Ганиева. Беренче урынды игълан итү өчен сәхнәгә жюри ағзаһы Республика халык иҗади үдәгенең директоры Әлфия Гыймадиева сыга. Рәхмәт егет. Хөрмәтле дуслар, бүгенге конкурста туган республикабызның исемен йөрткән Урал аръягы райондары арасында иң якты йондыз булып балкыган Башкортстан төркеме яулай. Уларды оештыручылар Ямаха синтезатор белән бүләкләй. Рәхмәт итегез, егетләр.
Был беренче урын төркемдәр арасында булһа, хәзер башкаручылар арасында беренче урынды игълан итү өчен сәхнәгә жюри рәисе, Башкортстан Республикасының яшьләр эшләре буенча дәүләт комитеты рәисе Ринат Фәрхетдинов сыга. Хәерле кич. Хөрмәтле дуслар, жюри әгъзалары күп кенә киңәшләшеп, беренче урынны ике кешегә бирергә булды. Беренчедән Аманат 96 республика конкурсының беренче дирәҗә лауреат дипломы белән Урманшин Фәрвәз и Бахтиева Алсу бүләкләнә.